Кунакка барсаң, сәгатькә карама, кайтыр вакытны хуҗаның чырае күрсәтер ди татар халык мәкале. Дуслар, минем чыраем елмаеп тора әлегә, чөнки әле кунагыбыз безнең аш бүлмәсенә аяк атламады. Шуңа күрә әйдәгез бергәләшеп каршы алыйк. Беренче татар блогеры, татар малай дип сызаны әлбәттә бик яхшы беләсез. Ринат Галиәхмәт бездә бүген кунакта. Алкышлап каршы алабыз. Ринат, сәлам. Хәерле көннәр, дусларым, матурларым. Әйе, дусларым, матурларым, менә шуны сезгә әйтергә калдым. Дусларым, матурларым. Сәлам, Ринат. Сәлам. Син бездә әле беренче тапкыр. Әйе, беренче тапкыр. Син таныш булсак та, нәрсәләр күтәреп алып килдем. 13 март сезнең туган көнегез булды, сезнең дип TMTV-ның. Шуңа шундый бүләк ашып җибәрәбез. Әйдә. Мин яратам бик ашып күрсәтергә яратам мин. Начинка земляничное облако с велюровым покрытием. Карагыз әле дуслар, монда. Менә бер күрсәтәле сиңа. ППшный, сразу әйтеп куям. ППшныймы? Менә, күренәме? TMTV-гә салган нәрсә, TMTV-гә салган. Үткән туган көннәрегез белән. Ринат, әйбәт, бүләк, әйбәт кенә булсын. Алла бирсә, тапшыру төгәлләнгәч, без бу тортның язмышын хәл итәрбез. Все, яхшы, супер. Съемочный группа белән барыбыз, әмма барыбыз бергәләшеп, хәзер мин сиңа тапшыруның битәр шартын аңладырга тиеш. Хәлләре ничек дип сораштырганчы, безнең тапшыруның шарты булай. Мин сиңа хәзер бер рецепт тәкъдим итәм. Ул рецептны җибәрделәр безгә телевизион тамашачыларыбыз. Син шул рецептны карыйсың да, күрәсең дә, шуңа карап нәрсәдер әзерләргә тиеш буласың бүген. Супер. Якындагы 45 минутта сызык 1 сәгатьтән итә. Тизрәк булса яхшырак. Аннан соң тапшыру ахырында тикшереп карыйбыз фото белән чагыштырып, син әзерләгән ризыкны. Әгәр дә нәкъ фотолар кебек килеп чыкса, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара маркалы таба синеке. Ягъни иллюзионика булачак. Син иллюзиягә кайтып тапшырачаксың. Әгәр дә юк икән, бу таба шул рецептны юлаучыга китә. Менә бу көрәш дип атала. Супер. Таба өчен көрәшәсез. Мин әзер. Син әзерме? Әйдә, игътибар экранга танышабыз синең оппонентың белән. Щепина Альбина, 26 яшь, Ижау шәһәрендә яши. Кичкенәдән әнисе янында тәмле ризыклар пешерергә өйрәнеп үскән. Мәктәптә физика укытучысы булып эшли. Киләчәктә үз ярын табып, Казанга күченергә хыяллана. Ринат, таныштык. Ижау кызы Альбина белән. Минем якташ. Җибәреш гыжыныш яс. Черкемес, ой, ты шебернел яс, маласа шие яратына галышкина епие. Черкем. Так, күрәсең киләме нәрсә җибәргән, нинди фотография, Так, мин күргә тиешме аны? Мин күргә тиешме? Давай күрсәт. Күрәсең киләме рецептны? Килә. Адам, тарадатит, таратадай. Нәрсә бу? Бумы? Инде аңламыйм, туктале. Бу слоеное тесто, монда сосискалар бар, сыр бар. Бу пицца кебек иберде бу. Бу какой-то воздушный пицца был. Ну, исем белмим. Мин дә белмим моны. Ну, мотор. Тәмле. Мин моны беләсем, ничек атарым? Кояш дип атарым бер яктан. Кояш пиццасы. Пиццаның исеме кояш. Ләкин Удмуртия беләсезме, ул бу так Удмуртияның. Юк, инде Удмуртияга түгел. Бәйләнме? Юк, беренче дә бәйләмәгән. Анда кояш әз була, гадәттә, ул якларда. Менә кояш. Помидор бар бугай. Бу түгел сосиска икән. Әйе, сосиски. Хәләл. Хәзер менә монда ингредиентлар пәйда булгач та без аны нәрсә булачагын аңларбыз, әйме? Без сиңа хәзер инде уңышлар теләп калабыз, мин сиңа уңышлар телим. Ринат әйдә, җиңнәр сызганылган диярлек. Көрәшебезне башлыйбыз. Альбинаны җиңәргә кирәк бүген. Җиңәбез. Ринат, син инде аңладың нәрсә пешерә? Мин әзер. Син беләсең бүген инде. Культур-мультурный, менә шундый оригинальный уклау, син монда күргән булмаган. Вообще супер. 2 мм камыр өчен 4 мм алты. Ягъни син буларны куеп, 21 гасыр. Әйе. Так, башлыйбызмы? Билгели аласың. Нәрсәдән башлыйбыз? Сиңа камыр кирәк, шулай бит? Камыр кирәк. Камыр катлы камыр анда. Әйе. Камыр безнең бераз гына җаны җилтерә куйган идек. Булган. Булганмы чыгар? Булган. Һәм дә куеп тор. Җаны. Бик яхшы булган бу менә. Бик яхшы булган. Так. Әйе. Мин башлый. Юк, син башлыйсың, мин бераз гына символларны чистарт, иң җиңел эш. Юк, минем эшем тагы да җиңелрәк. Спонсор турында матур җылы сүзләрне әйтү. Син әлегә чистарта тор, мин дуслар, сезгә төшерәм, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы
акционерлік жәмғияты Кукмара сәуде маркасы ул вақыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясы буенча үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге заманча шәп савыт-сабаларны, табаларны, кастрюльләрне сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм аларның бар үзләренең фирменный кибетләре. Кукмарада бар Казанда 4 кибет, беренче санның ачылганы Павлютин урамы 114 адресы буенча. Аннан соң Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусина урамы 23Б һәм 4нче кибетләре ачылды. Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле сәүдә үзәгенең беренче катында. Менә керәсез, машинагызга, сумкаларыгызга, багажникка тутырып җыеп чыгасыз. Әлеге шәп табаларны, кастрюльләрне әйткәнемчә, актив ял эчендә дә мангал да бар, казаннар да, учаклар да бар, бөтен нәрсә бар. Синең өеңдә бармы, кстати? Бар. Кукмара табалары, яисә казаннары? Бар. Мин бит пешерергә яратам, шуңа күп Мин нәрсә бар. беләм, син пешерергә яратасың, син генә түгел, гаилә белән. Әйе. Сезнең бит инде бөтен индустрия шуңа нигезләнгән. Ярар, индустриядән башладык. Блогерская. Әйе, блогерлык. Син үзеңне беренче татар инста-блогеры дип күрсәтәсең, сөйлисең бу хакта. Һәм официаль, рәсми рәвештә шул турыда, монда белмим, нәрсә, дәлилләр бармы моңа дип әйтик. Шул дип чыктым. Әйе. Бу ничәнче елда булды? 2015 елда, беләсеңме? 15 елда? Әйе. Мин Инстаграмда 13 елда зарегался. 2 ел кая булдың син? Менә, син бит мин спросил, кашан мин зарегался. Сорамадың? Ярар. Ярар, кашан зарегался? 2013 елда. Инстаграм чыккач. Әйе. Ләкин мин аны өйрәндем 2 ел. Шуннан соң төркем алып бара башладым. Төркемне алып бара башлагач кеше кызыксына башлады. Кимсең син дип, мин бит үземне ачыкламадым. Әйтәм, мин үзем гади татар малай дип. Әйдә тормышың турында сөйләп башла. Төркем алып бара башладың? Аның исемнәре берничә иде. Башта бар берничә. Авыл, Искешәби авылын алып бардым мин. Минем нигәдер бөтен авылыбызны танытасы килде. Шуны алып бардым. Кеше карый, кешегә кызык түгел, чөнки подписчиклар юк, әллә ни бер авыл. Кызык шул авылда яшәгән кешегә генә. Аннан соң Татарстан турында сөйли башладым. Аны да бик кызыксынучан кешеләр булмады. Аннан соң инде юмор турында төркем, Татар комедия дигән төркем алып бара башладым. 10 000 подписчик булгач, инде кеше кызыксына башлады. Нормально икән. Әйе, сөйлә, син кем, чөнки мин ул төркемне позитив алып бардым, кешегә кызык. Әйтәм, менә исем Ринат, татар малай, без сине кыз дип билдек башта. Әйтәм, ни өчен шулай? Чөнки позитив. Позитив төркем булгач, кеше менә шулай дип уйлады. Позитив булгач кыз. Әйе, бездә бит. Без позитивный кешеләр кызлар гына, җегетләр юк. Шуннан соң инде менә аннан соң син үзең татар малай булып чыктың 15 елда, шулай бит? 2016-да була инде. Төркемне ачып җибәрдем 2015-тә. Башка килде менә исемне үзгәртергә, үземне танытырга дип ансы 2016-да. Шул төркем мин алайса ул. Шул төркем исеме генә әйләнгән. 3 айдан соң мин исемне үзгәрттем, уже татар малай булды. Так моны җыеп алыйк әле. Тарихы ярар, юра кирәк дисәң. Юк, без үзе килеп үзе юган кешеләрне бик яратабыз, пожалуйста. Бәтәш. Ярар, үзем җыеп алган бәлә чыга. Давай, җыеп. Имсен специалист. Булышыгын ярар кунак бит син. Ага. Матур булсын. Төшергәндә матурны яраталар бит. Лайв дуслар, бездә гадәттә булып итеп эшләгән юк, без гадәттә сүндерәдик камераны. Но бүген Ринат әйтте, бер нәрсәне дә эзмәгез. Менә башыннан ахырына хәтле камера сүндермичә төшерегез диде. Бик дөрес, алай кызыграк. Син хәтерлисең нәрсә эшләп, әйдә мин сиңа булышам хәзер, мин сиңа булышалам, әйдә. Так, чистар. Баштыртыра кирәк. Сосискаларны. Ярар, блогерлык. Хәзер мин синең бит инде мин син белән беләсең кашан таныштым. Без инде марафонда катнаштык. Марафонга әзерләнгәндә, хәтерлисең, Барс медиа белән бергәлектә Горький паркында. Әйе. Син минем белән таныштың, мин бит сине акчан беләм инде, теге артист буларак, радио алып баручы буларак, шуңа күрә теге мин сине акчан беләм. Син анда без синең марафон җигердек. Шакырым инде. Синдә килгән ең әйе. Дим, мин сине аташлар күреп беләдер инде Инстаграмда. Ләкин Инстаграм бөтен кешеләр бар ие. Таныла башлаган идең. Әйе. Иң рәхәт инде ул менә теге. Мин гел әйтәм, биюче дә түгел, мин җырлаучы да түгел, әйме бизнесмен да түгел, кеше мине белә. Менә иң байлык шул инде, кеше танып, кеше белү, вообще рәхәт. Ярар, автографлар алалармы? Дия фотога төшәр бер, кибеттә, нидә, торговый центрларда, үзәкләрендә дип әйтәбез. Менә зур сәүдә үзәгенә барсаң, инде сине танып китәләр, күреп китәләр. Менә килгәндә дә хәтта бер малай төшереп китте мине машинадан, мин менә КамАЗда барам ди, син ди, чистан машина ди, төшереп җибәрде.
Бик көңілді инде. Бик көңілле машина чиста булуы. Сен пішірақ машинада дейді. Рахат инде. Сен түбән камы жігіті? Түбән камы егеті. Так, сырны көп итәбезме? Тәмле булсын ма? Ренат, монда мен бірнеше тә сиңа ярдәм ите алмаймын. Сыр мало не бывает. Мен сырны бик яратам. Да. Мен өзім сыр бик яратушы кіші, мен сыр ашаушы кіші, меңа сыр болсын. Итке қарағанда да хәтта, білмеймін, сын уақытта сырны көбірек ашаудан. Сыр әзір. Қара, сенің әнең бик матур исемле. Әлфия. Әлфия. Бик яратам мен ол исемне. Чөнки минем әнең дә исеме Әлфия. Әйтеме шулай дип иштеме сен? Иштем. Әлфия исеме бик яратам дип менә. Синең әнең блогер икән. Мен әле күптән түгел карадым аны. Фотографияларын, инстаграмнарын. Аның 45 мең подписчигі бар екен. Қайдан шундай уңыш? Ул беләсеңме, бик авыр эш иде. Синең әнең булганга шулай булдымы ул? Әллә ул сиңа хәтле инде? Улым, беләсеңме ничек? Мин блогер булгач, мине бит күп кеше белмәде, туганнар да белмәде. Так, безнең монда чиста, яме? Һәм монда ук әзерлибез. Шунда. Буна тактасы кирәк димисең. Монда әзерлибез. Ярый. Так, бик авыр эш, әнине инстаграмга утырту. Әнеңне инстаграмга утырту бик авыр иде. Ие. Ни өчен? Иң беренчедән әйтәм бит, мин танылып киттем дә инстаграмда, минем туганнар да белмәде минем танылган кеше икән. Чөнки алар инстаграмда юк, бер кеше дә юк инстаграмда. Син үзеңне инде теге йолдыз дип санап йөрисең, аларга барыбер. Син җегет, аларга барыбер. Аларга барыбер. Аннан соң инде әнигә әйтәм алып бар, мин синең өчен монтаж ясыйм, синең өчен фото куям дип, шулай бер 3 ай алып бардым, төркемен үзем. Әнинең исеменнән әйе. Аннан соң инде әни хәзер бер фото куя да мондый теге, әниләр булай чабит инде теге. Миңа ямсыз инде ул, мин блогер буларак та, дөрес түгел монда, булай кыек. Әйтәм, әни, нишләп миңа әйтмәдең? Булай эшләмә, булай эшлибез дим. Аннан соң әни миңа әйтте. Улым, менә ничек бар, мине шулай яраталар. И шуннан соң инде мин булышмадым, әни үзе монтаж да ясый, кысылмадым. Шуңа күрә, так, моны юк. Подписчиклар шуны хәтле күп җыелды. Так, хәдер әйтәм, мин моның белән эшләгән юк. Булай башта, булай әйтмәкчiyim, моны булай әйтәс түгел, башта җыябыз дип. Юк, син менә бу белән алсаң. Юк. Син бит профессионал, анысын беләм мин. Нишләтәбез? Мин бит тамашачылар яклы, беләсеңме? Все, ярый. Мин бит телевизион тамашачылар җиңсен дип, өчен дип тырышам. Бу выпуск кызык булачак инде. Кадерле булса да, бу да барысы да, менә ничек бар шулай. Handmade. Ансы handmade икәне аңлашыла. Монда беркем дә килеп булышмый, беркем килеп әзерләми камераны сөндереп. Менә ни булыш әле? Мин монда әнинг дә сине хәзер, улым, нишләтәсең камырны? Алай түгел булай ул, менә. Хәзер җыябыз башта, будет все нормально. Үземә дә ят булып китте әле. Теге пешерә беләм, мин яратам камыр эшен дип, слоены кестергән бер тапкыр. Сиңа фотосын күрсәтә алам яңадан, мәсәлән, әгәр дә кирәк булса, кирәк түгел. Син хәтерлисеңме син аны? Шуны эшләй алам. Хәзер җәяргә кирәк моны мощный итеп башта. Моны алып Юк, син булай үзең орталайгамы? Пычак белән ортында. Тактага кисеп әйе. Ярар. Шуннан соң инде әни блогеры була башлады. Бае, әнине таный башладылар дигән хәзер. Әйе, спорт белән шөгыльләнә башлады, чаңгыга басты. Бае, икегә. Әйе. Ярар. Так, икегәме? Ну, аннан соң карарбыз, бәлки күбрәк кирәк булса, зурны ясыйсызмы соң? Шул чаңгыларга утыргач, мотивационный роликлар куя башлагач, короче, безнең бу китте эшләре ходка. Ярар, хәзер әнине калдырып торабыз. Әнигә уңышлар, Әлфия апа, сезгә сәламнар, түбән кама якларына. Әле бу, короче. Так. Әйдәлем, салдырыйк әле. Син беләсеңме? Карасам инде ноу-хау, инде заманча технологиялар, Юк, син менә әйтеп куйырга. Юк, минем глазомер минем. Глазомер әйбәтме? Менә. По-старому. Менә бу ичмасам, уклау, менә башына тындырсам. Беләсеңме, нәсихәт итә бу? Ни, Росгвардияның Bu etken sözlerden kırtmesler ne vermiyor? İşte, yarar, bunu kırtmesler. Bu bilesme sen katır ya bu. Dubinka, просто таки. Ну, нормальный dubinka. Etelim derse şu anda etmeyeyim de. Так, hazır, bu hazır. Yarar, ayda әнине түбән камада калдырып торабыз да, синең хәзер хатыныңа күчәбез. Әйе. Илүзә. Ул да бит инде блогер. Так, по-моему, моның этот интекторга җитте моның интекторга. Кемне? Илүзәнеме? Юк, камырны. Шибетә моның ха. Әйе, Илүзәм дә блогер, Илүзәм дә башта курыкты блогер булырга, чөнки ул зур эш, авыр эш. Так.
Анда эшләргә кирәк. Анда эшләргә кирәк. Сиңа заводта эшләү түгел бу, блогерлык бу. Так, тагы синең киңәштә монда җыергәнме? Юк, бу беләсең, бу ябыша торган бер түгел бөтенләй. Ярар. Бу шундый. Бар, на всякий пожарный. Моның өслеге алар телендә perfect clean дип атала. Perfect clean. Clean беләсез икән, чистарту, clean, perfect. Җиңел рәхәт тиз. Так. Безнең түгәрәге бит. Токтаңа бир әле, пожалуйста. Кисәсең әллә? Ха, беренче. А нигә син аны бикләп кенә куйсың бит? А син теге бирләрен чик саласың буларды бар, чик басасың. Хәзер, миңа түгәрәк кирәк. Менә бу әйбер кирәк, токтам кирәк. Ренат, Ага. син аңладым. Токта да кисмәкче буласың, Әйе. Кара, нә байтырабыз да, без аны менә монда кисә алабыз. Монда пычак белән кисергә ярый. Бу шундый таба. Ал. Обалдеть. Менә шулай. Әни күрсә кискәнне. Табада. Әлфия апа, юнкар киләсе 2 минутны карамагыз. Кисергә ярый табада. Табада ярый, кисермә. Так. Без монда әйдәп кыланабыз, ничек бар шулай бар. Шуна пычак бирәм сиңа. Юк, кирәк түгел. Система не пиле. Хәзер. Шулаймы ни? Кем Ансың белгән монда аны? шәп буладыр инде. Кем белгән аны? Ну, әйтмәкче әйтмәдем инде ярар. Короче, это. Юк, әйдәт, әзгән. Ha, давай. Бара җайлар булачак алай. Куркам кисергә ту. Азаплама, юк, мин дә куркадыр инде. Ярый дигәч, ярый. Сүзләр ярый. Спонсорлар ярый диде. Спонсорларга респект. Шулай. Бирәл хәзер. Спонсорларга респект, вообще супер. Нет, чынлап та карале. Красотули. Кискәч, кисергә ярый дигәч, кисәбез. Сейчас. Юк, ал син аны, алып кара. Алып кара. Һәм матур товары кирәк, потому что Булар кирәк булачак безгә бу камыр. юк, Юкмы ни? кысанятык. Алып кайтсам була иде. Так, хәзер. Хәзер без моны Син аны зур итмәсәң дә була, яме? да, главное красота. Так, Инстаграмда кебек. Аны былай да пешер була, но матур төшерсәң, Как зур булып күренә. Так, хәзер рәсем ишетмәкче, мин алай Белмим, кисәкче. мин бөтенләй белмим бу бер нәрсә сәсләргә җыйнам. Мен әле син аңламыйм бу нәрсәләргә җыйнганың. Хәзер. Син миңа әйтә бер, син бу бер нәрсә караганың бармы? Юк. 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 Бу метод дедукции. Шерлок Холмс әйтмешли. Метод дедукции. Иллюзиядә калдык. Әйе. Мин инде синең Инстаграмны карап барам. Сиңа русча шундый сүзе бар. Еш кына чиракта прилетает дибәрме әле? Әйе. Хейт. Әйе. Кирәм, иллюзияңа бәйләнер хәзер. Нишләп ул русча сөйли? Нигә татарча түгел? Син җавап биргәнсең. Ул минем инглизчә дә, татарча да, русча да. Кирәк булса кытайча да. Кытайча сөйләсә әле мин шартына булырмын. Комментарий бир. Так, ну мин үзем Үзгә әле татар күрмәгән. малай дип үземә исем кушкач, күп кеше яза, син татарча сөйләшкә тиештебейме? Мәтәм теге иллюзияны борчымагыз. Ул да минем кебек әле өйрәнәбез матур Ул сөйләшергә. татар кызы түгел. Ул татар кызы. Ну, татар кызы бит русча да сөйләшә белә. Шуңа күрә. Так, моны әйдәп тагын кисик әле. Безнең ППшный була. Прям яртлай. Нә була икегә? Әйе. Шуңа күрә инде без Пожалуйста. андый Пожалуйста. менә мондыйлар миңа бир. Юк, мондыйларын. Кайсыларын бирим? Менә мондыйларын. Так, Пожалуйста. туктале. Подожди. Пока кисмә. Туктале. Менә булай ни әйтмәкче инде булай. Булай әйтмәкче идем булай. Бу зур. Давай яртлай кис. Тукта, кара Ринат. Әйдә булай эшлибез. Бу әйтергәч монда бик бәләгәй кала. Хәзер шуны придумай. Әйдәмсен җәябез дә. Давай. Хамасын тартам баланы алай сузам. Үзәсең син аны, әйдә. Үзмибез. Буны тагын бер җәябез. Слоеный тесто. Монысын җәябез. Юк. Амысын кырыкларын Юк, менә моны җәябез. Син җәя торасың, ә моны өстенә генә куябыз матур итеп. Юк, монысын өстенә куябыз аны. Мин сиңа ярдәм итәсем килә, бәсме? Шо аңладым. Менә бу тагын бер түгәрәкне куябыз осқа, Шо аларны нормально. изеп кырыкларына тип чыксаң була. Всё будет хорошо. Менә шулай итеп. Давай. На бой кирәге, зур, нормально. Всё нормально була. Эксперимент. Минем башта бар ул, ну, әйе, Башта бар. зрак этот. Әйдә, монысын җәябезме? Җәй. Менә монда җәй. Бара, мине бөтер берсендә эшләткәне юк иде, беләсеңме? Беренче тапкыр эшләтәләр мине. Так, тагы Мин башта эшләтергә алган октатырга кирәк. Җидене кисәл тагын. Юла бит кызык булышкач. Кайсы кирәк? Менә мондыйлары. Бергә эшләгәч күңеллерәк бит, Юк, ашау да күңелле тәмлерәк. Тап. Так, син бит кояш дидең. Бу тәмле микән? Аша ярым икән. Монсы тәмле. Мен ашы килден шәптер. Так, монда урын бар, алай диме? Монда урын бар. Бу бит
слоеный тесто тазара. Күпіре, Қара, нешік боламын, тасыр дұрысыншық бола. Күпіре тазараншық бола. Дұрысы. Дұрысы көпірі. Қосы керек бұл дәлі. Бұдан ашырға бұла. Бомба бола бұл. Так. Біздің пицца шынды бәрі кеуімдер бейт? Йо. Ә? Бұл бейт. Күпіре әдбейтін тұмысың енді, Руша. Yok көпірсе де, оған зор көпірмей шек бейт? Йо, біз бейт аны подсиним так, как будто зур. Аңлайсың ма? Но Ринат. Екеу керек. Әйде, тағам бірсін жетеміз, еме? Еще, давай. Yok, основасын... О, біз бонус жасай, біз икіні пішірәбіз мұндайын, икіні. Yok, ikini түгіл. Бірсіне қақ қоябыз, абыларını айырып, баш-башына түсіп Так, ну, қоябыз. слоеный тестасы, по-моему, смысл, чтобы мне туры келеш болсын ол теге. Ринат қарым сетам бір қотсым сетам, ана, Бұлды бұға сен Вы көбейе бейт ол, тоқта. Так, подсказка зрителей, ол көбейе ме? Туда ем сетам, қара. Ринат, қара. Идея, точно, давай, тағын. Мен мұнда бір түгерек жейбіз де, амасы құрық Ринат тізіп шығабыз. Тағын тізіп шығабыз, әйме? Біздің двойной сумсы бұла. Енді, шонын көбе керек. Поехали. Ехай. Тағымысында жейре керек болашақ. Жейре. Әбәт етіп, мотор етіп түгерек етіп, еме? Нәбуттаринке бірін. Хәтта бұқарақ етсең де бұла. Деп ойлаймын мана. Әйе, юқарақ. И көбірек кесерге керек. Теге, міне бит ұстарабыз, көресің ме? Марсы келді. Міне бит. Анасын тегіден салдырғаш тоже зурая башады бұл. Көрдің ме? Теге сантиметрлары. Yok, мен сені шынды теге инициативный болдым бек ұшай. Бізе қарайтта қонақлар келерде, амыны нешік үшілер мен башыма да кірмей бұл, башыма да келмеділер, ғадетті егіктер. Сені, ең мұхимен әсәлер әтеге Воображение. Суғышқа кіріп кетерге анда енді қарар бізде, нешік нәрсе болашын. Шулай. Главный визация бой деген кебек. Ең мұхиме, ясы бізде ерге, әнешке ясаған, аны бит. Как будто мен білем, что ли? Yok, әміне сенің өзінің тұрмышында, ол тұрмышына деп етің, яра Инстаграмға шығарғанда ең сәйір, мәзәк бірәр ризық нәрсе болды. Әсіп пішірдіңіз? Так, мен өзім ме? Мақсос өзім пішірдім? Бәлкім не білән, үйлізен білән. Так, экспериментлар ясырға яратасыз. Ондай нәрсе пішірген жоқ, шо менім? Тұттары. Короче, идея. Әйден ұшын жейбіз де, мұны алабыз да, керімді. Давай. Мұны ұшында қоябыз да, грейтәбіз, былайтәбіз да. Вот точно вспомнил, мне алай тебе можно. Тұттырали. Әлі не методтар ұсылай сөйлесің сен, Ринат. Білмендерді шылай көрмегенді көрсетесің сен бұл. Әйе. Кстати, әйе. А то бір әрәметтік бітін бір айберін. Шоны мануық. Так, все, отшайын ол. Болды, міне бейт. Так, қазір білесің ішеміз. Кіші ақыллары бар екен бейт өзіңді, деп. Так. Неде әлі мұның покрытиесі? Perfect clean. Perfect clean. Әйді, манша perfect cleanға. Ну, давай. Сен бұйғана қоймақшы. Идеальный круг болсын. Қазір. Ләкин сен аны суз емі, туз, тарт. Тоқта. Да, шіріп жеткермәді біз әні. Әзген, әйде. От, маташабыз, а? Бүтін кіші қазір кілядыр, не шейлер бұлар. Пулеметтің әбірлері кім, патронлары кім? Сен аны жеймін да, біздің бітағын бар. Тарт біраз, не бұлар білен ұрап қоямыз қазір. Давай бұлар дағы кейс. Мына мұны кебек. Юқарақ. Камераны тізіп шығабыз. Үстіне қоплайбыз. Әйде қырына қойығын деп фотода көп болсын еді бітінней. Альбина жеңешек бітінен сақара шолай көресің кесерге келем ана. Yok, мынамда сuz алмайсың не бұларын тартып бірақ оны шоқ? Yok, біз екі слой. Ішіне мында сыр, мында риол көпере ол, аңлайсың ма? Слоеный тесто. Ну, давай, ярар. Жеңеміз, давай. Сен жеңесің келмеймін? Ижауге жібермек шейдім көрекні, ярар жеңеміз қа. Жоқ, сен жеңіп тәбет аны жібер аласың бақта, сен жеңіп қара әлі? Да? Сен жеңеміз. Мында білмейм әлі бұл бек шынген кебек туғыл әлі бұл сені. Так, кесері, қамына тіземіз таған. Анда кеселгенлері де бар, бұлардың бітісіне керек. Зіре ашадық біз, жетмейешек қазір.
Все, енді ашаған. Так, білесің, мына баларын былай қоябыз. Түрлі болсын. Ашаған, нормально. Жоқ, нормально бітсе керек. Керек, бүтінсі керек. Аның, айтайын бейт, қомыр... Әлі сен қомыр, мен мұны қомырын, үй керек түр, өз ішін іші қомыр, аны сен мұны көпіре ол, міне мұндай болақа, міне мұндай біздің. Набай түрді, тағын қой, мына шоя баштырыз. Набай түріп қой. Әйде, ұрым да берем сен, мен де қай. Мен де қай бұлды, все. Үрмейбіз, брат, үрмейбіз. Кірешке, шумдым. Все, болды, все. Мен мұнсы, Бірәсін бұрыш білән сейбіз ма? Бұрыш білән бірәсін. Жоқ, мұнда бейте уақлап ортасында қойырға бұла. Так, рәсім керек. Біләсім неге ортаға қойып бұла? Рәсім керек, рәсім. Bir uaqlı biz anaydı. Ortasında sır da bulsun, it de bulsun ne bulay. Yarar. Ne umram da vaqt ne bulay. Çünkü sen de hazır pomidorlar, sırlar yiyeceksin. Şöyle bir ortasına. Давай, мен оларны кесе алайсам да. Запасқа қалдырған мені. Сен өзің қаралы. Мен бір сұрау бар еді. Мен сенің Инстаграмда шоу көрдім. Бетіне әзірлендім, сен келеді. Сенің аллергия дегенсің пищевая. Иә. Бұл турда сешіп бұла ма? Сен шоң үшін Hatta armiyaga da barmağansın. Şu almaganlar, barmağansın değil, almaganlar. O benim хронический туғаннан берлі. Сен өзің ашисың. Сенде аллергия. Ашим, аллергия. Дежек сені şu алып қалдылар, сені şu айтырып. Ол уақытта закон болған, ограниченный годныйларын олмағаннар. Шоң көрі мен өзіне білмеймін, білесің ме? Мен аллергия... Сен аллергия нәрсеге результамын әйт алайса? Мене кішкен шақта айткендер апельсин ярамый, қызыл айбірлер ярамый, сары айбірлер, бананар, ананастар. Мене бары тек гранат қына яраған ашыға. Береке шақта. Әне айтадыр, сен қаш ашыдыр енді. Қимметке түшкенсің? Тәмлі деп. Гранат, қиммет міне елік? Білмеймін. Йоғы ол елік? Кересінше мен... Арзанға түшкен дейсің? Жете ме? Болды, супер. Так, рәсім көрсетсең? Йо, қазір бар ма соңғы аллергия? Қазір бар. Рушайтнышли проявляется на всех изгибах. Мында. Міне, хәтта бір құлақ көресің менде менім. Жен кірешсің кекебек құлағын? Бірсі мындай. Міне мұнда аллергия болған. Қошағаны белеке шақтан әйті сынып түша деп. Көресің екінші түрлі? Йо, ғадеде кірешілерінікі шындай болады. Самбисларынікі, анда тағым дзюдаистларынікі шындай болады. Аллергияның әйбірейінің последствиялары. Так, бұл біздің әзір. Сыр? Айда сыр. Сырны да итті, қазір біз достар, біз тігілі еттік, бұла еттік, тезгіне міне ясарға тұрыштық, енді бұл пиццаны. Нормально, тәмлі көрінеді. Ну, тәмлі болашақ деп олайым. Біз мұны қазір духовкаға затқаншы, шақырға тиіш болашақпыз. Міне бұл біз сені көріп тұрасың, Мили компаниясының ош бөлмесінде, кухнясында. Оның бұл компанияның бар білгеші Евгения, Женя, шып-шым татар қызы дейсем әлбәтте алдақшы болып шығашақпын, орысша бізге сөйлешек барысында техниканың үстінліктері турында. Евгения, мы вас ждем. Евгения. Тәмек күреш тапшыру давам етем. Бізде қонақта Ринат Ғалиахмет, татар малай, татар блогері, һәм Евгения. Евгения, знакомьтесь, Ринат. Очень приятно, Ринат. Очень такой крутой, первый татарский блогер, официальный. О, официальный слушайте. Да. Рада Это знакомству. история прям, да, Да? вот, да. Приятно. Рада вас встретить в нашей студии. Компания Мили – это, наверное, единственная в мире компания, которая в руках двух семей уже 120 лет. Представляете, они занимаются производством бытовой техники. И я смотрю, вы очень умело спасибо. Сформировали такой прекрасный пирог из самых простых продуктов. Самое главное, он смело сделал, очень смело. Очень смело и умело. Да, и умело. Можно не тревожиться, что у нас нет бумаги для выпечки, потому что, как профессионально уже говорит Булат, Perfect Clean, специальная запатентованная эмаль компании Мили, не требует бумаги для выпечки. Когда мы упекаем изделия из теста или мяса, можно прям разделывать даже на этом противне. Предлагаю данный пирог выпекать на режиме интенсивного выпекания. Это специальный режим, компания Мили его разработала для того, чтобы нам с вами было проще, легче и вкуснее выпекать. Кушать. И кушать тоже. Духовку мы разогрели до 210 градусов. Уникальность этого режима знаете в чем? В том, что греется низ и дует вентилятор. И благодаря этому основание пирога у нас хрустящее, выпекается, а начинка остается сочная и тесто не промокает. Поэтому
печь, например, чизкейк, не нужно будет, если мы будем печь чизкейк, не нужно выпекать основу заранее, там, с грузиком. Да. Или если мы печем, я не знаю, пиццу, это происходит очень быстро, потому что у нас хрустящее тесто и сочная, тянущаяся сырная начинка, это очень вкусно. Кстати, у вас есть дети? Да. Дочка у 6 него. месяцев. Ой, поздравляю, когда она вырастет, она будет вдвойне рада пользоваться духовкой Мили, поэтому я очень рекомендую приходить к нам, и для каждой семьи вы сможете выбрать тот прибор, который будет радовать вас долгие годы. А сейчас отправляем пирог в духовку. Давайте отправляем, мы уже ждем, не дождемся. После ваших слов, уже да, хочу. уже он Спасибо. приготовился уже после ваших слов. Я уж Внутреннее представил. покрытие в духовке такое же, как на противне, поэтому чистить ее очень легко. Время приготовления мы установим 15 минут. И в последующем, если нам необходимо будет, например, более запеченную корочку, можно будет переключить на режим гриля и допечь еще 5 минут. А когда у нас все будет закончено, мы можем сохранить программу приготовления в персональных программах. И затем уже, например, дети-подростки или ваша супруга сможет приготовить этот пирог, просто выбрав в персональных программах название «Мой любимый пирог с сосисками». Anladın mı? Крутая вещь. Understand Шеф, мı? да. Understand. Круто. Чтобы все эти функции легко вами использовались дома, мы всех наших будущих клиентов приглашаем на тест-драйв техники, где по четвергам здесь, в этой студии, мы проводим тест-драйв, да, показываем в работе наши приборы, как пользоваться функциями еще до того, как эти приборы появятся дома, чтобы уже находясь дома, вы легко, как профессионал, владели техникой. А для всех телезрителей передачи «Тамле Кереш» мы продолжаем акцию. При покупке произнесите кодовую фразу «Тамле Кереш» и вы получите подарок. Ждем вас в наших магазинах на Назарбаева 16, на Чистопольской 26 и в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А, Медгородок. Все. Приходите. Круто. Allah versin, Спасибо. придем. Бигзура. Большое Вам спасибо, приятного да. аппетита. Бигзура. Ждем на пирог, как он, пирог с сосисками, да. Ну, а мы как бы это обозвали, это пиццей. Мы еще По-нашему это назовем, пицца. да, его еще назовем. Да, Вот да. по выходу. Еще посмотрим, еще Да. что получится, так и назовем. Хорошо. Название придумаем. Спасибо. Спасибо вам. Да, Биг Приятного Вам аппетита. обязательно там шурубы сделаем. Мы специально для Рената еще приготовили рубрику Тест-драйв. «Экзамен, имтихан». Қарағыз, алдарыңыздарда. Рубрикамыздың исімі «Тұтып қара» деп атала. Тұтып қара, тұтып әйт. Яйса тұтып әйт. Мен сеңа қазір берешемін түрлі предметлар, бәлкім ашый тұрған ебірлер, ашамай тұрған ебірлер де болырған кен арасында. Сеңа шамалап, әйтерге керек қолдарым білен қапшап қарап, алардың нәрсе екенін. Ең бірінші репетициясы балабыз, біргелешіп, нәрсе екенін білерсің екен, жоқ екен, қолдарым білен тұт, қара нәрсе бұл. Bu mi? Bu нәрсе бұл. Bu biyeley. Нинди биялей бұл? Нинди биялей? Керек киерге дұрыс кимедім не бұлайра киелі. Так, bu nindi biyeley? Міне қазір дұрыс ярар. Аңладың айма беремді. Все, супер. Негіз салынған 1950 жылда көк марызадына кеттік. Міне сең, міне бұл сауыт. Йо, сауыты көл, сауытың ішіндегі бірсін тұп қарасың. Ішіндегі. Так, ошаға верейін misin? Йо, аша әрамай. Так, bu kişiga aşağın bu. Беләңге. Ey молодец. Аша бітіресің меха. Түкірге жорамай. Ну, молодец. Шоған түгі сын алмағаш. Иснерге ярай ма? Иснерге. Yok. Yok. Kul bile. Тәмні берәңге. Burada gittik. Нинди райын берәңгісі? Bu mu? Opas. Maksus opas'a қайтып алдық senin için. Ya mısın alıp koyabız. Қазір сен атаған біріні әзірледік. Барады мұнда. Шондайық сауыт. Шондайық қолыңны тығып. Тұтып қой. Йогурт mu? Yok. Ошаған еме. Так, желе? Әйе. Да? Что жерге бұлар? Тәмні. Тәміні ме? Сен молодец. Үпке деп үйладың баштансың. Аш келгенсің бұғай бүгін. Кеттік ме алдағы Аха. Ренат, біз сен айтабыз, еме қауып қарама дейді. Сен қаман қауып қарайсың бітмесінде. Bu refleks деген. Пішіргенде бірінші деген тұзым бар ма екен, тәмін ме екен деп. Алдағысы, кеттік. Таған 2 предмет қалды. Ренат, сенің үшін. Әліге удаш. Сен қауып қарамайын деймі бітен? Ярай. Аллергия бар дейсің тағы. Ярай. Міне, бұл сауыт, шұлық сауыт. Да, кіріп бара. Мұнда бір қол білән кірсің да бұлайын. Так. Нәрсеге ұқшаған. Аха.
мұны Бұл қазір бұл бек білесің ба? булочкаларға себеді. Кунжут. Молодец, молодец. Кунжутны яратасың міне, қара, тәки оршы Тәмді дейді. кунжут. Тәки оршы. Һәм сұңғысы. Әйде сұңғысы. Білерсің мекен нәрсе егенін? Жоқ мекен. Так, Ренат, міне сұңғысы. Так, айтам бит, бұл Онда бір өңіне тұр. ойласаң нәрсе бұл. Екеуі да. Бұл бигудишки. А? Бигуди. Ат. Жоқ ма? Молодец. Мен үйленмеген болсаң, білмес үйден. Дәрістен де шол. Мұны қойнаталар, ешешке. Салсаң да бұла қазір. О, көзлегеніне. О, Бар ма үйлеземі де шындай бігудешкалары? жоқ. Қойын білдіңсің мен? Ну, башта сосиски ойладым. Анысы мында пластмасс иткеш. Әзірек. Сообразил деген. Нерар. Янасың, теге, чөресің бит әлі. Аяқларын ашаған. Нелер, әй подставка. GoPro-лар. Икеу бұлғаш. Жаңа аңлашылды. Андай бір түгіл. Ренат, бек зор рахмет. Мұнсы шынеме, менің сена бір сұрақ алған, сенің биографиямны үйренгенде. Сен анда бір жерде жазғансың, менің балаша қиялы милиционер болды дейді. Милиционер әлі. Сен қадірлесің әлі милиция уақыттарында қадірлесің. Не үшін қойын келді аңды етілік, не үшін дақына милиционер? Жауап бер, жауап бер. Білесің не үшін? Міне, әтилер бет олар соғыш видеоларын қорға үйреталар, мен бандитлар турында видео қорға үйреталар. Бандитлар турында видео кино қорға үйретқанда, шоңа көрейін де анда теге түп геройлар бетін полиция, шоңа көре негедір шундай міне қиялар еді. Аннан башқа әлі дальнобойщик қиялы бар емен дальнобойщик болырға. Ну, міне. Міне балаларыңыз телевизор қарап өтсе, шундай қиялар болады. Аңладым, бандитлардың да жеңелері кім тұталар? Милиционерлар. Жеңесі келді. Бик қызықлы һәм романтик шундай хөнәр, дальнобойщик. Ерақтарға ері, үйіне қайтып кірмей. Іш ішләмей. Іш ішләмей. Рулі ғана әйләндірі, іш барған көмегеме? Неше әлің? Шіләдім. Анда біз көрсәтмей әртегерме шалыштырғанны, қыш күні сәләркінің қатқанын, башқаларыны ерар. Аңлашылды, хөнәрің бойынша сен қазір? Мен SMM-шік. SMM-шік. Кім екенін достар Google-дан қарағыз. Біздің елде пицца пішіп шықты. Қара енді... Пицца деп есім құшық мұсың? Білмейм, пицца болам екен. Әзір ме? Әзір. Алабызың болған бет енді бұл? Так, болған әйе. Болған деп өлем мейді? Біздің тұтқасы бар, қара мақсыз үшін дейді. Ультрамодный. Көсеттен мен сеған шек екені. Үйрен. Пішпішейте әме қойнап. Пішпішейте көрме, пішпішейте көрме. Міне қолай бірлерін алып қойсаң. Мұнда саласың? Әй шында қоя. Мен тоқта бермекшейін. Болған бет. Шошой нешева болған бұл? Неға қияфәті ұшый? Қияфәті мотор, но қыламышы тігінікі мотора, конечно. Біздікі демо-версия. Шолай ке байрақ шын мен ашайды ойладым. Ярар, әйде, аңа қарап тұрмыз, бары бір дегустация асыйбыз, еме? Асыйбыз. Я, шолай тұрып біздің пицца пішті, маңа исім табабыз ма? Исімсіз? Да, исімсіз. Пицца, әйде пицца болсын, пиццаға не исім шығарны? Ну, пицца бар, пепперони, маргарита, мұндайда фейковый Али болсын. Ахмето, нәрсе анда шиннен. Фейковый пицца. Татар Малайо. Фейк. Йоқ, фейк түгіл, атамыз. Қызық бет. Нормальный ол, қара. Татарша пицца. Ну, Ренат ярар. Жеңілдің. Табасы шәбейді. Вообще шәбейді. Золотой. Илюзеде сүйінерейсің, бұл табаға. Бірнеше бұл мы ижауға жібересі бұла. Жіберәбіз. Ижаудан, Альбина, біз сен үшін көңілден қытлыбыз. Тренд стайл линиясы. Мына бұл таба. Бұл, білесің, мұның үстегі шындай мощный. Һәм мына бұл кесекшеклер, нанотехнологиялар, нанокесекшеклер. Һәм бұл таба башқа табаларға қарағанда 5-6 мәртебе зағыра қызмет етті. Сен қазір тапшырудансың, бараласың мына мұндағыларының кебеттері Павлюхинда 500 метрдағына. Сатып алаласың Илюзеге бушқылар білен қайтмасы үшін. Тәмілі краш тип десем Ейсем буш коробкасын жібер ала. Я башта шоп қарайға, оршысы келе. Оршысы келе, так, қой жерден кесеміз. Бұлай, нишава келіп шыққан, бұл ират пішіре тұрған пицца бар. Кілмесін, кілме. Нормально, Ренат, әйбет. Кесуіңнен келе. Нормально, мощный кесесің.
Мен зор шалмадым енді башта. Пара керек. Тәлинкәне тәлі. Әзір болғанмын, нормально. Мен қойып қарайым башта. Бірінші. Бисмилlah етіп. Қайнар түгіл ме? Піш түгіл ме? Сосиска сайбай. Yok, қамырда пішкен. Қамыр пішкен. Қамыр тәмді. Пішкен бет? Yok, бұлай тәмлі. Ренат, шындыр сен еткенде, тәмлі кебек. Тәмді. Ашарлық. Ашарлық ма? Қазір. Шо. Біргелеші біз мұны ашибыз. Ашарлық болған енді. Үйге өтпешек біз. Әлі бала, ярсы сеңа, ярсы меңа. Шо, кетем. Сөйлештік ме? Сөйлештік. Үйлізі қайрап қайтасың мәлі? Ренат, шын көңілден зор рахмет. Барбір истеліклі бөлексіз біз сені жібер алмайбыз. Тапшырыбыздың генерал спонсор болған Ура! Көкмара металл сауытсы базауыдынан. Міне бұл язулар, қағазлар, блокнотлар, Супер, рахмет. ручкалар бар сеңа. Қызықлы рецептларын yazып барсың әмі электргеше. Обязательно. Электрге метод бойынша жазып алады рек бәтелек. Рецептлар китабы бар ма сенің? Әлемдегі точно бар енді. Менің үш зор шындай. Әлі өзімдікі де бар. Мұны. Мұнсы үшін рахмет. Қызықлы контентің үшін шылайық рахмет. Сізге рахмет. Подписчиклары артсын бүгінден едегі зұстар кірәсі инстаграмға тезгіне yazылығыз. Меңа Болат Байрамов, Ренат Ғали Ахмет. Йоқ, татар малай деп жиығы салай тезірек шыға инстаграмда. Аннан соң едеп. ТМТВ телеканалы, Көкмара, Мили компаниясына барсың yazылып шығыз инстаграмға. Шулай нәрсе, ғойле бәқіт етелеп қалабыз. Бек зор рахмет. Илюзен білен бірге қызығыз Сафина. Сафина бет әлбір. Сафинаны тегізлікті өстерегіз. Сафина яна үстеліп тұрсындар. Қызлар, малайлар, берсін құдар. Малайлар. Қызлар, малайларда бұлсын. Ансы барыста құдай қолындар. Тәмілі рецептлар шырешін тағын кетіп қалабыз сені. Ярый, рахмет шақырған үшін. Көңілі болды, Мен да бекін құшады. Супер. Һәм инде яқшы монтаж жасап, біздің шығарым, яғын? Обязательно. Инстаграмға. Сөйлештік, ұмышлар сеңа. Сөйлештік. Тілеклерің болса, телевизион тамашашыларға, подписчикларға әне рахмет. Сенің бірнеше секунд уақытың бар. Барлық тәмлі креш қараушыларға бек зор рахмет. Вақытыңызды алып, бізді қараған үшін. Біз тырыштық. Шынатта бек көңілі тапшыру екен. Мұнда сізге тез көрінсе, біз ұзақ мәшақатлендік. Мына шундай тәмлі пицца келіп шықты. Сеңа рахмет. Рахмет, қызық алып барасың. Ішлеушілерге бек зор рахмет. Бек көңілі рахмет. Көрішкенше, еме? Көрішкенше, рахмет, бұңышлар. Бұсылар тәмлі яшик, тәмлі аршик, қамеде тәмлі кірәшіні қаратына сайын ТМТВ телеканалында күзетіп барық. Сау болығыз. Пока-пока.